Конечно, анда обвинение, которое аңа бирдилер, да, у глупое, то, что вы просто дыга кылды кишилерге. Вот, ну, козла отпущения всегда нужно искать, дұрыс бит. Вот нашли, к сожалению, олар. Бар бит шунда бик ямный поговорка урысча: Богу Богова, кесарю кесарева. Вот качан син дәүләт эшләренә катнашмыйсың, шул вакытта Аллаһ Тәгалә сине саклый. Бәлки теге имамлар, ул һәм безнең җәмәгатьтән кешеләр, мусульман кешеләре качан катнашалар, булды. То есть система меняет человека. Да, и поэтому алар инде и отвечает за определенные слова, за определенные поступки. Многие деятели, религиозные деятели преследуют какие-то корыстные цели. Многие, к сожалению, религиозные деятели боятся того, что, высказав слова в защиту кого-либо, они потеряют свою должность, не потеряют статус. К сожалению, в современном мире очень мало деятелей, которые разбираются действительно в той ситуации, которая окружает. И зачастую, боясь за себя, не защищая своего друга, на самом деле человек подставляет и себя в дальнейшем, потому что точно так же не будут защищать и его. Күптән түгел безнең мәчетебездә инде шундый тентүләр, тикшерүләр уздырдылар да, сорау бирәләр. Нәрсәгә соң имам чыгып безне якламады, сакламады. Арадан бер кардәшебез торып әйтте: әгәр кешенең калбе чиста булса, кәгазьләре чиста булса, аңа беркем дә тими. Әгәр инде кешенең кәкере-бөкере, кыек-мыек эшләре булдымы, әлбәттә ул кешене эзәрлекләрләр, качырга урыны бар икән, ул кеше качып та йөрер, куркып та йөрер. Инде яхшы, дөрес юл белән барган кешене эзәрлекләмәсләр дип ышанам. Кеше сөйләгәнне, үз күзем белән күрмәгәнне, я ышанычлы кеше миңа аны әйтмәсәм, мин аны ул хәбәрне бик якын китермим. Чөнки күп сплетнялар, нәрсәләр сөйләргә мөмкин. Ну вот шундыйрак. Мин белмим, аларның хәлләрен белмим. Һәрберсе үз ягын әстери. Мәскәүнеке аерым, Татарстан аерым, Башкортстан аерым, азиатский сейчас нафиолла аерым. Менә шулай торып бит. Аны нишләп алай таркалырга без мусульманнар бер. Куркалар. Дуслык юк. Бер-берсеннән ерак торалар. Ну, наданлык бар әлдә, конечно, кешеләрдә. Укымаганнар, укыклары да келәми.